Аттың ниһен мактайһың? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөянең ниһен мактайһың? Алыс ергә бармаган. Әдәмдең ниһен мактайһың? Яхшы ягы калмаган. Дөньяның ниһен мактайһың? Ырыс бәхет кунмаган. Хакимдың ниһен мактайһың? Явыз йырын йырлаган. Егеттең ниһен мактайһың? Илде душман сарлаган. Катындың ниһен мактайһың? Кагып түшәк һалмаган. Баланың ниһен мактайһың? Атаның телен алмаган. Кыздың ниһен мактайһың? Гайбәт һүздән калмаган. Мулланың ниһен мактайһың? Үлеменән теренең барын бердәй ялмаган. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин эстафетаны артаван Акмулла университетының доценты Султакаева Раушания Абдулхай кызына тапшырам.